قال الله سبحانه وتعالى في تنزيله الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Безне Аллаһ һидаяткә күндергән, күңелләребезгә иман нурын иң зиннәтле нәрсә итеп урнаштырган Аллаһ субхана ва тәгаләгә хәмд сәна мактауларыбыз, Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә күңелләребезнең түреннән чыккан салават шәрифәләребез булса иде. Госелләнеп, тәһарәтләнеп, Аллаһның мәчетенә, Аллаһның йортына килгән газиз кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Мөбарәк булсын җомгаларыбыз. Раҗәб аеның 19 көне, Раҗәб, Шәгъбан, Шәгъбаннан соң Рамазан. Аллаһ Тәгалә шушы Рамазан айларын күрергә җөмләбезгә дә насыйп әйләсен. Аллаһ субхана ва тәгалә илләребезгә, көннәребезгә хәерле иминлекләр, тынычлыклар бирсен. Аллаһ субхана ва тәгалә төрле бәла-казалардан, хәвеф хәсрәтләреннән, бала хәсрәтләреннән, сугыш афәтләреннән, ачлык хәсрәтләреннән, башка төрле фетнәләрдән, зәхмәтләрдән Раббым сакласын. Дога гыйбадәтнең җилеге. Дога безнең коралыбыз. Менә бүгенге көндә сугыш сафларында вафат булучыларга, шунда булучыларга берничек тә ярдәм итә алмыйбыз, иллә мәгәр дога белән. Мон шушы 2-3 көн арасында 21600, күз алдыгызга китерегез, 2 көн арасында 21600, 21600 Суриядә һәм Төркиядә вафат булды кешеләр. Кем уйлаган? Иртәнге сәгать 4 белән 5 арасында. Инна лиллахи ва инна илайхи раджиун. Иң зур корал безнең догабыз. Раббана гфир лана ва ли ихванина аллазина сабакуна бил иман ва ла таҗгал фи кулубина гилла лиллазина аману иннака рауфур рахим. Шундый озын итеп белмәсәк тә, Рабби гфирли ва ли валидайя ва лил муъминина яума якумул хисаб, кыскарагы да бар. Аны да белмәсәк, Рабби гфирли ва ли валидайя, и Раббым, минем гөнаһларымны, әти-әниләремнең гөнаһларын гафу итсәң иде, һәм дә бүгенге көнгә кадәр мөмин мусульман булып үлгән мәетләрнең дә рухларын шат кылсаң иде дип дога кылырга тиешбез, җәмәгать. Әйе, шушындый хикмәтле, тәшвишле, хәвефле, мәшәкатьле тормышта яшибез. Әйе. Ләкин шушы мәшәкатьләрне, шушы авыруларны ничек җиңелгән вакытта бик җиңел генә сүз бар. Ла хаула ва ла куата илла биллахил галиил азим. Бернинди көч, бернинди кодрәт, бернинди дәһшәт, бернинди куркыныч юк. Бөтен дәһшәт, бөтен көч, бөтен кодрәт Аллаһның кулында. Аллаһ Тәгалә булдыручы. Әйе. Кайбер кеше бездә, әй, мусульманнарга җиңел, Аллаһ кушса, Аллаһ теләсә, Аллаһ булдырды дип кенә әйтәләр ди. Тагы кемгә әйтик? Шушы җирләрне тетрәтүче. Субханаллаһ. Кыямәт көне алдында, кыямәт көне алдында җир тетрәүләр күбәер икән. Субханаллаһ. Кыямәт көне алдында кинәт үлемнәр, кинәт үлемнәр бик күп булыр икән. Карагыз әле, күптән түгел генә 50 яшькә җитмәгән кардәшебезне озаттык. Әйе, шул арада менә шушы 2-3 көндә ничә меңләгән кеше китте. Кыямәт көне килеп җитте дигән сүз. Әллә кая, кайчан була кыямәт дип көтеп торасы юк. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям гыдан сорагач, кыямәт кайчан була дигәч, кайбер дәлилләр буенча пәйгамбәребез ике бармагын күрсәткән. Менә ничек? Кемдер 2000 елда, кемдер фәлән, кемдер 2 елдан соң, кемдер 2000 елдан соң. Юк, бер бармак икенче бармакка ничек якын? Менә шулай кыямәт булачак дигән мәгънәсе, җәмәгать. Шаһитләр. Кемнәр алар шаһитләр? Без күбрәк беләбез дин юлында көрәшкән, дин юлында кан түккән, шушы сугыш сафларында үлеп калган кеше шаһит дип, бәлки шуны гына беләбездер. Ләкин ул гына түгел, җәмәгать. Шаһитләр алар төрле-төрле. Төрле-төрле бер 20 сыныфка якын була шушы шаһитләрнең төрләре, бөтенесен дә әйтеп тормыйбыз. Әйе, хатын-кыз бала туганда, бала тудырганда хатын-кыз үлеп китсә, әгәр дә исламда булса, намазлы булса, ул шаһит булып китә хатын-кыз. Күреп торабыз аны. Төркиядә видеода күрдегез. Әле яңа гына туган сабый баланы тартып чыгардылар. Аны тудырган хатын шунда үлеп калды. Кемнедер ерткыч, ерткыч дигән сүз бу хищник, хищник ашаса. Булды шундый хәлләр, урманда югалып, аптырап йөргән кешеләрне, балаларнымы, кемнеме, бүреләр ашаганнар, аюлар җыртканнар да, менә шулар да шаһит була, әгәр дә алар иман белән булган булсалар. Кемдер батып үлсә, кемдер янып үлсә, кемдер менә шушы хәрабәләр арасында, под завалами, менә шушы хәрабәләр арасында калган кеше, әгәр дә иманлы булып, ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ кәлимәсен әйтеп, Аллаһ кушканча яшәгән булса, ул шаһит була. Аңар хисап булмый. Шуның өчен кем әйтмешли, әле белмисең кем бәхетле, безме, алармы? Ал без аларны жәллибез. Менә шулай булды, шулай булды дибез. Субханалла, алар турыдан-туры җәннәткә эләксәләр, әйе, без кызганып, кызыксынып карап торыр идек. Субханалла. Шуның өчен дә, мөхтәрәм газиз кардәшләр, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ла наблуаннакум бишәйин минәл хауфи вал җуи ва нақси минәл амвали вал анфуси ват самарат ва башширис сабирин". Бик күп ишеттек бу аятны. Ләкин менә шушы хауф, хәсрәт килгән вакытта аны кабат-кабат әйтергә кирәк. Ва ла наблуаннакум. Әлбәттә, әлбәттә, поистине. Аллаһ субхана ва тааля фигыльне арттырып әйтә. Әлбәттә, сезне сынармын бишәйин бер нәрсә белән. Шәй нәрсә дигән сүз. Нәрсә белән? Малыгызны киметеп, карагыз, ничә мең йорт юк булды. Җир йотты дисәң дә була. Әйе, төннә белән йоклап яткан вакытта кемнеңдер акчалары, кемнеңдер малы, балалары, нәрсә генә юк, гомер буе җыйган әйберне шушы ничә минутта юк итеп һәлак булды. Бер минутта, бер секундта гомер буе җыйган малларыгызны юк итәрмен. Сөекле, кадерле булган балаларыгызны, оныкларыгызны дөньядан алырмын. Бергә гомер иткән, ничә еллар бергә гомер иткән, бер-берсез яшәү мөмкин түгел шикелле булган җәмәгатьләрегезне дөньядан алырмын. Әй, шул вакытны Аллаһыга теш тел тиермичә, инна лиллаһи ва инна иләйһи раҗигун. Эй, Раббым, бу өч көнлек дөнья. 90 ел яшәгән кешегә дә бу өч көнлек дөнья, и Раббым, иләйһи раҗигун, сиңа кайтабыз без. Мәңгелеккә, на вечность. Бесконечность, мәңгелеккә кайтабыз. Менә бу дөнья ахирәтнең игенлеге. Менә шушында нәрсә чәчсәң, ахирәттә шуны ора торган булабыз. Шуның өчен, мөхтәрәм газиз кардәшләр, менә шушы гиндә садматил уля, иң беренче кайгы хәсрәт килгән вакытта, менә сиңа хәбәр бирделәр, менә шулай булды дип, шул вакытны кычкырып җылап, чәчләреңне җыртып түгел, инна лиллаһи ва инна иләйһи раҗиун. И Раббым, ахырын хәерле кылсаң иде. Кем белә, менә шушында яшәгән, исән калган кешеләргә менә дигән итеп аларга йортларын да салырлар, менә дигән итеп агачлар да үсәр, башка төрле-төрле инфраструктуралар да булыр. Бәлки алар әйтерләр, эх, менә шушы җир тетрәү булмаса, менә бу әйберне күрмәс идек дип. Шуның өчен хәерлесе барыбер мусульманның хәерлесе мәңгелек җәннәт, мөхтәрәм газиз кардәшләр. Эче авыртып үлгән дә кеше, ачып авыртып, эче авыртып үлгән кеше шаһит була. Эче авыртып үлгән бүлү бик авыр хәл. Кайбер кешеләрнең туганнары яки дуслары яки кардәшләре менә шулай итеп үлгәннәрдер. Шуның өчен Аллаһ сакласын авырулардан. Әмма ләкин шушы нәрсәгә сабыр иткән бәндәгә Аллаһ Тәгалә әҗерен савабын бирә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: "Ла тақумус саату хатта якбизу илму ва яксуру залазилу ва тақаррабу заману ва тазахару аль-фитан ва яксуру аль-харадж ва хуа аль-катл хатта яксуру фикум аль-мал ва фальяфид". Субханаллаһ. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: "Кыямәт көне алдында, кыямәт көне алдында Аллаһ Тәгалә нишләр икән? Гыйлемнең кадере бетәр икән. Галимнәрнең кадере бетәр икән. Субханаллаһ. Карагыз, ниндидер бер спортсмен килә дигән ишетсәләр, ниндидер бер комик анда бер сатирикны киләсен ишетсәләр, ниндидер бер артистны, ниндидер бер боксерны киләсе ишетсәләр, меңләгән-меңләгән кешеләр җыела. Бер галим килә, менә шунда вәгазь сөйли, шунда гыйлем бирә дип әйтсәләр, 100-200 кеше җыела, ә тегендә меңләгән-меңләгән кешеләр җыела. Ул ночной клублар, Вечерний гына түгел, ночной, төнге клубларда безнең 15, 20, 25 яшьлек балаларыбыз, малайларыбыз, кызларыбыз нишләп йөри? Аларга шундагы бер стакан шампанский гына җитми, алар тагы тел астына наркотиклар да салучылар бик күп. Нинди намаз, нинди әти-әниенә буйсыну, нинди хикмәт, нинди гыйлем, нинди гыйбадәт, бер нәрсәсе юк. Зина, фахишәлек, вакытны бушка үткәрү, әти-әниләрне рәнҗетү, менә шушы нәрсәләр күбәеп китте. Шушы нәрсәләр күбәеп китү сәбәпле Аллаһ Тәгалә менә шушы бәлаләрне җибәреп тора. Нигә миңа килде икән бу бәла дип әйтәбез. Мин бернинди начарлык та эшләмәдем. Менә Аллаһ Тәгалә бар дип әйтәсез. Нигә Аллаһ Тәгалә булса шушы балаларны үтерде, нигә теге кешеләрне рәнҗетте? Синең Аллаһ дип әйтүче кәферләр дә бар. Әйе, Аллаһ Тәгалә сыный, әле кабатлап әйтәм, белмисең кем бәхетле икәнен. Шуның өчен аптырарга түгел, нигә Аллаһ Тәгалә җибәрде. Лут каумен, Лут Содом и Гоморра, Лут каумен, Нух каумен, Фиргаун каумен һәм башка кавемнәрне Аллаһ Тәгалә юк итте җир йөзендә. Пәйгамбәрләрне җибәрде. Галимнәрне җибәрде, китаплар иңдерде. Буйсыну булмады, пәйгамбәрләрне рәнҗетү булды. Гыйса галәйһиссәламне һәм башка пәйгамбәрләрне рәнҗеттеләр дә, аларны күпме мыскыл иттеләр. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтеп торды, бәлаләрен җибәреп торды, ахырында җиктә Аллаһ Тәгалә җир тетрәүләр белән, су басулар белән шушы халыкны юк итте. Ман яртадда минкум ган динихи фәсәүфә яти Аллаһу биқаумин юхиббухум ай юхиббунаху ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Әгәр дә сез диннән мөртәд булып, отвернетесь от религии, әгәр дә мөртәд булып диннән кайтсагыз, нам кажется, что без нас не смогут. Безсез булдыра алмыйлар, менә без генә булдырабыз дип әйтүчеләр бар. Әгәр дә сез гыйбадәт кылмыйча, Аллаһыга буйсынмыйча диннән мөртәд булып кайтсагыз, Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фәсәүфә яти Аллаһу биқаумин юхиббухум ау юхиббуна". Сездән дә хәерлерәк, сездән дә бәрәкәтлерәк, сездән дә гыйбадәт кылучы кешеләрне китерермен, сезне юк итәрмен, ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Тарихта 70 ел бер нәрсә түгел. Тарихта 100 ел бер нәрсә түгел, тарихта хәтта 500 ел бер нәрсә түгел. Күреп торабыз тарихларны. Ой, бабайлар безнең надан булганнар дибез. Шушы надан булган бабайлар безгә динне алып килгәннәр. Шушы надан булган әбиләр унышар, унбишәр балалар тәрбияләп, тәртипле балалар булып безне безнең әтиләребезне үстергәннәр. Ә без менә кулыбызда iPhone белән мактанабыз да, вот мы грамотные, алар надан булганнар. Менә шушы гыйбадәт беткән өчен, Аллаһ Тәгаләгә сәҗдә беткән өчен, Аллаһ Тәгалә менә шушы сынауларны җибәрә, мөхтәрәм газиз кардәшләр. Һәм кыямәт көне алдында гыйлемнең кадере бетәр. Зилзилә, менә бу зилзилә дип атала, землетрясение. Зилзәләләр, землетрясениеләр күбәер. Бик күп булыр. Кыямәт көненең билгесе. Землетрясениеләр күбәер. Әле ничек күбәер? Әле арты артында булас. Берсе артыннан берсе. 2 сәгать артыннан булды. Бер көн 24 сәгать үткәч булды. Ул гына түгел, әле тагы әллә кайда уйламаган җирләрдә булыр. Һәм үлем артыр. Карагыз, бу арада гына, бер елда гына күпме кеше һәлак булды. Теге яктан да, бу яктан да күпме кеше һәлак булды. Күпме яшьләр һәлак булды, күпме генетически менә шушы слой юк була. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте: "Изактатала сайфани аль-катилу вал мактулу финнар". Әгәр дә ике кылыч бергә туры килсә, если две мечи встретятся, ике кылыч бергә туры килсә, аль-катилу вал мактулу финнар. Үлгән кеше дә, үтергән кеше дә җәһәннәмдә булыр. Шул вакытны сорадылар: "Я Расулуллаһ, мәгълүм, үтергән кеше ул үтерде, ул залим. Үлгән кеше нигә җәһәннәмдә булыр дисә, әгәр дә ул исән калса, ул кардәшен үтерер иде. Кан түгү хәрам. Кан түгү ярамый. Әгәр дә синең өеңә, малыңа, динеңә, хәләл ризыгыңа, хатыныңа, балаларыңа, укый торган намазлыгыңа, яши торган йортыңа һөҗүм итмәсәләр, сине өеңнән куып чыгармасалар, хатыныңны, балаларыңны мыскыл итмәсәләр, көчләп синең авызыңа дуңгыз итен тыкмасалар, нинди генә милләттәге кешеләр булса да, тату яшә, бергә яшә һәм үзенең динеңне өстен итеп яшә. Вәз-заману ва татахарру аль-фитан. Шушы кыямәт көне алдында фитнәләр чыгыр. Фитнәләр чыгыр. Бу фитнә түгелме? Карагыз, нинди фитнәләр күрә. Көн саен иртә белән яңалыкларны караганда ниндидер бер яңа фитнә күрәбез. А помниться надо, кем әйтмешли, неужели сезнең балаларыгыз юк? Неужели сезнең туганнарыгыз юк? Неужели сез үлемнән курыкмыйсыз? Үлгәннән соң Аллаһ Тәгаләдән, Аллаһ Тәгаләнең газабыннан курыкмыйсыз дип кычкырып әйтәсе килә, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм үтерү күбәер. Кыямәт көне алдында үлү, үтерү күбәер. Менә шушы әйбер килеп җитте. Һәм нәрсә булыр? Кешенең малы күбәер. Малы артыр. Арттырабыз малны, арттырабыз. Бер квартирабыз бар, икенчесен телибез, бер икенчесе бар, өченчесен телибез. Әйе, бер машинабыз бар, өстенә тагын машина телибез. Тәмле-тәмле ризыклар, нинди генә кыланып та карамыйбыз. Шушы мал күбәер һәм ул мал бәрәкәтсез булыр. Бәндә канәгать булмас шушы малга. Шушы кыямәт көненең билгесе ул, җәмәгать. Булсын мал, әмма ләкин шушы малдан зәкят чыкмаса, шушы малда әгәр дә тиешле сәдакасы бирелмәсә, үзең бай булып та, үзең тук булып та ятып, синең күршең ачка үлә торган булса, ул мал, мул мал, мал сиңа файда китерми, бәлки зарарына китерә торган була, мөхтәрәм газиз кардәшләр. Шуның өчен дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям дога кыла иде. Иртә һәм кич дога кыла иде. Аллаһумма ла таҗгали дунья акбар хаммина ва ла маблага гыйльмина ва ла тусаллит алейна залиман. И Раббым, дөнья мәшәкатен, менә дөньядагы булган мәшәкатьләр, торговлялар, бизнеслар, башка төрле хатыннар, балалар, шушы мәшәкатьне ахирәт мәшәкатеннән өстенрәк кылмасаң иде. Дөнья мәшәкате мине басып алмаса иде, ие, ахирәткә күбрәк игътибар бирсәк, ул вакытны дөньясы да бара. Әгәр дә дөньяга гына игътибар бирсәк, ул вакытны ни дөньяга канәгать булмыйбыз, ни ахирәте бармый торган була. Менә шушы бөтен бәлаләрнең башы башы бу малны сөеп Аллаһ Тәгаләне оныту. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям тагы бер әйберне әйтәм. Пәйгамбәрбез Мәдинәгә килгәч, сахабаларга өйрәтә менә шушы кыямәт көне турында, зилзиләләр, менә шушы землетрясениеләр булса, адәм баласы тәүбәгә кайтсын. Аллаһ Тәгалә нинди генә бәла җибәрсә, адәм бала Аллаһдан эзләмәсеннәр, үзегездән эзләгез дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям өйрәтә. Һәм Мәдинәдә бер вакытны землетрясение була. Пәйгамбәребез инде, пәйгамбәребез ул вакытны дөньяда юк. Мәдинәдә землетрясение була да, һәм дә Умар ибн Хаттаб разияллаһу анһу нәрсә ди? Нәрсә шу кадәр арада, шу хәтлек тиз арада гөнаһ күп итеп гөнаһ эшли алдыкмы икән? И Раббым, әгәр дә моннан соң да тагы бер шушы землетрясение булса, мин монда кала алмыйм, мин ялам дип Умар разияллаһу анһу әйтер икән. Ә без кемнәндер эзлибез. Әле менә монда җир ничә метрга тагы ачылган, әле кайбер кеше әйтә, о, анда Америкада нәрсәдер селкеткәннәр. Юк. Америка алай гына селкетә алмый. Без дә алай гына селкетә алмыйбыз. Аллаһ Тәгалә бу әз генә, әз генә үзенең кодрәтен күрсәтте. Миллиметр гына Аллаһ Тәгалә кодрәтен күрсәтте дә һәм сынап тора. Күпме кеше фикерләр икән. Урысча әйтмешли, назидание, гыйбрәт. Күпме кеше фикерләр икән, күпме намаз укымый торган кешеләр намазга баса алырлар. Күпме динсез булган кешеләр дингә керерләр, күпме харам ашап, харам эчеп йөргән кешеләр туктале. Бер дустыма язам бүген. Мен там җомгага кил. Не успею, ди. Мен там, ну, недавно наш брат умер, он тоже не успел. Да, вы правы, хәзрәт, диде. Хәзер карап утырам, ул килгән. Килгән ул монда утыра, мин исемләп тормыйм. Шушы бер не успею, он тот тоже не успел дигән сүз дә шушы кардәшебезнең иманына кереп, ул җомгага килгән. Аллаһ Тәгалә җомга турында әйткән вакытта, дөнья мәшәкатьләрегез булса, калдырыгыз. Калдырыгыз. Я әйюһәлләзина аману иза нудия лиссалати мин яумил җумгати фасгау ила зикрилләһ. И иман китергән бәндәләр, җомга көнне, җомга вакытында бөтен эшләрегезне ташлап торыгыз да, менә шушы бер сәгать, сәгать ярымга килегез. Вәгазь тыңлагыз, бер-берегез белән күрешегез, салаватлар әйтегез, тәүбә кылыгыз, намазларыгызны укыгыз да ва иза кудиятис салату фанташиру фил ард. Намаз беткәч, кайтыгыз. Офисларыгызга кайтыгыз, эшләрегезгә кайтыгыз, балаларыгыз янына кайтыгыз. Яһүдләр шимбә көнне шабат дип, җомга көнне кич белән кояш баю белән берни эшләмиләр. Бернәрсә эшләмиләр. 24 сәгать бернәрсә эшләмиләр. Хәтта лифттагы кнопканы да басмыйлар. Безнеке алай түгел бит. Шушы намаз вакытында эшләмә, намаз вакытында тыңла, а намаз беткәч, фанташуру фил арзи вабтагу мин фазлиллаһ. Җир йөзендә таралыгыз да Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләрен эзләгез, бәрәкәтләр табыгыз. Заликум хайрул лакум ин кунтум та'ламун ди Аллаһ Тәгалә дәвамында. Менә шушы җомга көнне сезнең мәчеттә утырып вәгазь тыңлавыгыз, намаз да булуыгыз заликум хайрул лакум ин кунтум та'ламун. Менә сезнең намазда булуыгыз хәерлерәктер. Сезнең каядыр бизнеста булуга караганда Аллаһ Тәгалә белүче. Иртәнге намазда хайя алал фалах, хайя алал фалахтан соң нәрсә дибез? Ас-салату хайру минан наум. Намаз җыкыга караганда хәерлерәк. Җыкы нинди тәмне, җылы, рәхәт, я хатының янында, әйе, шул хәтлек рәхәт. Юк, ас-салату хайру минан наум. Тор, бар намазга, җәмәгать белән укы иртәнге намазыңны. Менә хәзер сорасак, җәмәгать, бүген иртәнге намазны җәмәгать белән ничә кеше укыган икән? Бер 10-15 кеше бәлки кулын күтәрер. Ә калганнары юк, хатыннар янында ятып торганбыз. Ярый ла хатын белән бергә укысак, балалар белән укысак иде. Ә кайберләре бөтенләй укымагандыр. Ә без телибез, мусульманнар көчле булсын, әнә Аллаһ Тәгалә безне сакласын. Ә ничек мусульманнар көчле булсын, кайчан иртәнге намазга без йоклап ятабыз, хатынны саклап. Шуның өчен дә Аллаһ Субхана ва Тааля менә шушындый бәлаләр нигә җибәрә дигән сорауларга Аллаһ Тәгалә шушы үзенә гыйбадәт кылмаган өчен Аллаһ Тәгалә әз генә булса да үзенең кудрәтен әз генә, менә бу әйбер әз генә күрсәтә. Иза зулзилатил арду зилзалаха ва ахраҗатил арду аthqалаха ва калал инсану ма лаха яума изин тухаддису ахбараха би анна раббака ауха лаха. Аллаһ Субхана ва Тааля шушы Зилзилә сүрәсендә әйтә: "Иза зулзилатил арду зилзалаха". Кайчан җир тетрәсә, нык итеп тетрәсә, әле генә тетрәү ул 8 балл. Ул 8 балл бик әз. Андагы бәлки 800 баллдыр. Анда инде таулар тузан була. Сулар яна башлый, йолдызлар төшә, кояш борыла, свернется солнце. Менә шушы була зилзәл. Анда гына кайдадыр Төркиядә, Сириядә генә түгел, ә бөтен дөнья шулай була. Ва ахраҗатил арду аthqалаха, җир үзендәге булган бөтен авырлыкларны чыгарыр. Бит асхала дигән нәрсә бар? Нефтьне да, газны да, мәетләрне дә, кемдер үзенең алтыннарын, көмешләрен күмеп куйган, бөтен байлыкларын да Аллаһ Тәгалә нәрсә бар җирдән бөтен нәрсәне чыгарыр. Ва калал инсану ма лаха. И адәм баласы әйтер икән, ма лаха? Нәрсә булды бу җиргә? Нәрсә булды? Ва калал инсану ма лаха яума изин тухаддису ахбараха. Менә монда инде җир үзенең хәбәрләрен сөйләр. Кем кая булды, кем нәрсә эшләде. Бөтен нәрсәне белеп торучы Аллаһ Тәгалә. Әйе, кираман катибина я'малуна ма тафалун. Әйе, ике иңебездәге ике фәрештә бар. Алар безнең бөтен нәрсәләребезне язалар. Яхшылыкны да, яманлыкны да язалар. Әйе, ничек итеп менә iPhone безнең йоклаганда да, йокламаганда да кайбер нәрсәне ишетә дә, күрә дә бит. Әле анда Алисамы, Сиримы, сиңа кирәкме, кирәкмиме әйтә торган була. Алар безне тыңлап торалар шикелле. Ләкин алар күп нәрсәне белмиләр. Ә Аллаһ Тәгалә бөтен нәрсәне белә. Нәрсә эшләдек, кая бардык, нәрсә уйладык, бөтенсен дә Аллаһ Тәгалә белә һәм җир бөтен шушы әйберләрне чыгарырлар икән. وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لا يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. Адәм балалары ул вакытны гөрух-гөрух булып, гөрух-гөрух булып, пачкалап-пачкалап, толпой-толпой чыгырлар адәм балалары. Әйе, чыгырлар. Анда ата баланы белмәс. Ана үзенең әле торган баласын белмәс. Әйе, туганы туганнан качар, баласы, анасы баласын ташлар. Ир хатынны белмәс, хатын ирне белмәс. Бөтенесе дә нәрсә диярләр? Нәфси, нәфси. Үзем, үзем. Ничек котылырга? Балам кирәкми, хатын да, беркем кирәкми, әти дә кирәкми, әни дә кирәк. Үземне ничек саклап калырга? И шул вакытта Аллаһ субхана ва тааля әйтә: "Ва ман яфъал миткала дарратин хайра яра". Горчица орлыгы кадәр, с пылинку. Горчица орлыгы кечкенә генә, ләкин тузан кадәр генә бер изгелегебез булса, Аллаһ Тәгалә шушы изгелекләрне безгә китерер икән. Без аны күптән онытканбыз инде. Давно забыли уже, казалось бы, потому что делали ради Аллаха. Аллаһ ризалыгы өчен эшләгек, оныттык. Менә шушы һәрбер нәрсәне Аллаһ Тәгалә китерер икән, шушыны китергән вакытта сөенеп, шатланып торырбыз. Уң яктагы фәрештәләр безнең китапларыбызны бирерләр дә, сөенә-сөенә, әйдә әле кара әле минем китабымны, дип күршегә күрсәтербез, күршедә не до тебя будет. Синдә эше булмас аның, үзенең китабын карар, монда нәрсә язылган икән. Горчица кадәр генә изгелек эшләсәк тә бит юра күренә, һәм дә шуны хәтлек бозыклык эшләсәк тә күренә торган була. Шуның өчен, мөхтәрәм газиз кардәшләр, менә шушы сугышлар булсын, җир тетрәүләр, землетрясениеләр булсын, ул куркыныч түгел. Иң зур куркыныч менә бу кыямәт көнендәге җир тетрәү. Бүгенге көндә Төркиядә, Сириядә күп кеше шушы хәрабәләр алдында, әйе, под завалинами остались, под развалинами остались. Без дә бүген үзебезнең гөнаһларыбызның хәрабәсе астында ятабыз. Шуннан чыгыр өчен без Аллаһ Тәгаләгә нәрсәләр эшләдек? Менә шуңар үзебезгә сорау бирергә кирәк һәм дә шушы сорауларга җавабын табырга кирәк. Ва акулю каули һаза ва астагфируллаһал гаффара ли ва лакум ва лисаирил җамагатил муслимин аль хадирин аҗмагин иннаху хуал гафурур рахим аль җавадул карим ас-самиуд дуа.